Барлык дөньяны, бөтен галәмнәрне юктан бар итеп тәрбияләп, ризыкландырып, тәрбияләп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хамд сәнәләребез, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә, юлбашчыбызга, укытучыбызга бөтен галәмнәр өчен рәхмәт итеп җибәрелгән Аңа ияргән очракта, Коръән белән гамәл кылган вакытта бөтен шушы кешегә кешеләргә Аллаһ Тәгалә рәхмәтле булачак дигән сүз шушы рәхмәт өчен дип җибәрелгән. Рәхмәтне тар, тарату өчен, рәхимлелекне тарату өчен, дөнья һәм ахирәт бәхетенә ирешү өчен җибәрелгән шушы пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан, ихластан әйтелгән, чын йөрәктән әйтелгән салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаху ва тааля әйтә: "Вуҗухун яума идин надира" Илә раббиһа назира вә вуҗухун яумәизин басира. Аллаһ субханаху ва тааля әйтә Кыямәт сүрәсендә ул көнне кайбер йөзләр нурланыр ди. Кайбер йөзләр. Бөтен кешеләрнең дә йөзләре каберләрдән кубарылып, терелеп чыккач, Аллаһ Тәгалә каршында хисап биргән вакытта бөтен кешенең дә йөзләре нурлы булмый. Җәмәгать нур балкып тора кай вакытта кешенең йөзеннән, әгәр дә кешенең шатлыгы йөзенә чыкса, аның күзләреннән күренә, аның йөзенә чыккан була. Әйтәбез, кош тоткан кебек дип. Шатлана дип. Бер сүз дә әйтми ул, ләкин аның йөзенә, чыраена чыккан була аның шатлыгы. Ә кыямәт көнендә чыга торган кешенең чыраена, йөзенә чыга торган шатлык, ул җәмәгать аеруча, ул нурлы була. Инде җәмәгать ишеттек, ничек иттереп Аллаһ Тәгалә ул мөэминнәргә нур бирә. Йөзләренә нур бирә, уң якларына Тәһарәт алган тәннәренә нур бирә Аллаһ Субханаһу ва Тааля. Шушы көндә ди кайбер йөзләр нурланыр ди. Алай гына түгел, җәмәгать. Илә раббиһа назира. Раббысы Аллаһка карарлар ди җәмәгать. Менә без дөньялыкта вакытта бит инде Аллаһ Тәгалә әйтә, "Аллазина юъминуна бил гайби". Дөньялыкта кешеләр Аллаһ Тәгалә кушкач, күренмәгән нәрсәләргә ышанабыз. Мизанга, җәннәткә, җәһәннәмгә, фәрештәләргә, сират күперенә, Аллаһ Тәгаләнең үзенә ул күренми. Кай, кай вакытта әйтәләр, күренсен Аллаһ Тәгалә, ышанырмын ди. Күренгәч җәмәгать ышанырга ничек ышанырга? Күренгәч. Син карап торасың, ул Җәмәгать акыл ияләре әйтәләр, кеше әйтә ди, Аллаһ миңа күренсен, ышанам. Дип әйтәләр ди. Ә Аллаһ Тәгалә әйтә, Ышансаң күренермен дип әйтә. Акыл ияләре әйтә, ышансаң күренермен. Хак. Аллаһ Тәгалә әйтә, миңа ышанган, миңа ышанып изге гамәлләр кылган кешеләргә күренәм ди. Бөтен кешегә дә күренми. Вуҗухун яума изин надира нурланыр ди. Ул кешеләрнең йөзләре илә раббиһа назира һәм алар Раббылары Аллаһка карарлар ди. Аллаһ субханаху ва тааля иң зур бәхетне, иң зур бәхет. Җәннәткә кереп кешеләр ләззәт эчендә булган вакытта менә шушы күз күрмәгән, колак ишетмәгән ләззәтләрнең барысын да оныттыра торган нәрсә иттереп бүләген бирә. Иң зур бүләк. Үзенә, үзенең йөзенә карауны. Бу җәмәгать безнең яраткан, күрәсебез килгән, үлеп гашыйк булган берәр кызның, берәр кешенең чыраена карау түгел җәмәгать, ул галәмнәрнең Раббысы. Менә Җәрир ибн Абдулла радияллаһу анһу әйтә, утырып торабыз Аллаһ илчесе белән ди. Һәм Ай җәмәгать калыккан. Бу ай Бәдр дип атала. Бәдр, ягъни ул тулы ай. Айның төрле-төрле исемнәре бар. Бәдр булса, җәмәгать тулы ай була. Түм түгәрәк. Айның 14-15 кичәләрендә шундый була җәмәгать. Менә шушы айны күргәч, пәйгамбәребез әйтте саллаллаһу алейхи ва саллям, "Иннакум сатарауна раббакум яумал кыямати кама таравна хазал камар" ди. Шушы айны күргәнегез шикелле ди, сез кыямәт көнендә ди, Раббыгыз Аллаһ Тәгаләне күрәчәксез ди. Дөньялыкта вакытта күреп булмый. Ничек кенә тырышсаң да, пәйгамбәрләр дә күрмәгән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм җиденче кат күкне узып Аллаһ Тәгалә белән сөйләшсә дә, пәрдә аша гына сөйләшә. Шушы айны күргәнеге шикелле. Ничек айны күргәнеге шикелле? Айны җәмәгать күрер өчен хәтта ул күзне дә чагылдырмый. Ә пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм, ла тудамуна фи ру'ятихи. Аны караган вакытта ди, Аллаһ Тәгаләне караган, күргән вакытыгызда ди, сезгә бернинди мәшәкать булмас, авырлык булмас. Мәсәлән, кемнедер карарга теләсәк, халык арасында булсак, без инде югарырак урынга менеп басырга яки каршыбызда озынрак кеше булса, кырыйгарак китәле дип әйтәбез, ягъни мәшәкатьле. Пәйгамбәребез әйтә, бөтенегез дә ди, ягъни мөмин мөселманнар, кемнәр лаеклы, аны күрәчәкләр. Аллаһ Тәгаләне күрәчәкләр. Монда Коръәндә аят, аят бар. Аятлар бар. Галимнәр әйтәләр, Коръәндә дүрт дәлил бар. Аллаһ Тәгаләне күргәнлегебезгә. Ләкин әйткәнемчә, бөтен кеше дә күрә алмый. Кәллә иннәһум ар раббихим яума изил ләмәхҗубун. Кәферләр, менә бая әйткәнчә, Аллаһка ышанмаган кешеләр, яки ышанып та аңа карышкан кешеләр, әйтик, намаз укымаган кешеләр, намазсыз. Намазсыз кешеләр Сәҗдә кылмаган, Аллаһка сәҗдә кылмаган кешеләр күрә алмыйлар Аллаһ Тәгаләне. Алар ди, кәллә, һич булмас ди. Иннәһум гар раббихим, Раббылары Аллаһ Тәгаләдән алар томаланган булырлар ди. Аллаһ Тәгалә белән алар арасында хиҗаб була, хиҗаб. Пәрдә. Аллаһ Тәгалә әйтә, шул Кыямәт сүрәсендә Вәлтәффәтис-саку бис-сак ул көнне ди, ягъни җәмәгать кеше җан биргән вакытта аның шушы аяклары, чәлтерләре бер-берсенә якын килеп сузылыр, тартышыр. Ва занна аннаху фирак Ул вакытта ул бу аерылышу, бу аерыла торган көн дип уйлар ди, ягъни җан биргән вакытта. Илә раббика яума изинил масак. Бүген Раббың Аллаһ янына ди куыла торган көн. Ягъни очраша торган көн. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәлә саддака ва ла салла." Ул кеше садака да бирмәде, намаз да укымады ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә намаз укымауны Аллаһ Тәгаләдән аерылу иттереп. Аллаһ Раббыбыз әйтә, Аллаһ Тәгаләдән аерылуның галәмәте сәбәбе итеп күрсәтә. Җәмәгать дәлиле Коръәндә. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям икенче хадистә бу хадис айны күргән кебек Аллаһ Тәгаләне күрү хакында Җәрир ибн Абдулладан. Бухари, имам Бухариның хадисләр җыентыгында сахих булган хадис. Икенче сахих булган хадистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, намаз хакында, намаз хакында. Әгәр дә ди, мән хафаза алейха, шушы намазларның ди, биш вакытны ди, биш вакытны әгәр дә адәм баласы торгызса ди, кәнәт ләһу нуран ва бурханан ва наҗатан. Өч әйберне әйтә. Бу кешенең ди нуры булыр, нур. Һәм бу кешенең дәлиле булыр, ягъни мөселманлыгына дәлил. Вә нәҗәтән һәм ул кеше котылыр ди җәһәннәм газабыннан. Әгәр дә ул аны ди саклап торып укымаса намазны, ягъни Аллаһ Тәгаләнең Аллаһ Тәгаләне күрүгә сәбәп намаз. Әгәр ул аны укымаса ди, Аны аңа ди нур булмас, аның дәлиле булмас, аңа котылу булмас ди. Намаз укымасаң да, әйбәт кеше булсаң, дип әйтеп, кешеләр үзләрен үзләре алдыйлар җәмәгать. Вәлә нәҗәтен, юк, котылу юк. Әле ул алай гына да түгел, җәмәгать пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә. Бу кеше ди, Карун белән булыр ди. Ә Карун кайда була ул? Җәһәннәмдә. Карун, Муса пәйгамбәр вакытында яшәгән бай кеше, җирдән йоттыра Аллаһ Тәгалә аны. Җирдән йоттыра. Кыссасын беләсез, җәмәгать. Бай кеше. Карун белән булыр ди. Һәм ул кеше намаз укымаган кеше булыр ди Фиргаун белән ди. Фиргаун. Фиргаун, Мисыр фиргауны, фараон дип мәктәпләрдә дә, мәктәп программасында да бар. Фиргаун үзен иләһ дип әйткән зат. Муса пәйгамбәрнең артыннан куып кереп, диңгездә батып үлгән зат гаскәре белән. Үләр алдыннан иман китерергә, ышанырга азапланган зат. Ләкин Җәбраил алейхиссәлам авызына балчык көй әйтмәсен дип. Ягъни файдасы юк бу вакытта, үлгән вакытында иман китерүнең. Фиргаун иман китерергә азаплана. Ла илаһ иллаллаһ дип әйтә алмый ләкин. Шушы Фиргаун белән булыр ди. Һәм аның вәзире Һәмән белән булыр ди. Кайда болар бөтенесе? Болар җәһәннәмдә. Һәм Убәй ибн Халәф, пәйгамбәребезнең иң каты кан дошманы Убәй ибн Халәф, бик каты пәйгамбәребезгә зыян китергән Курайш кабиләсеннән зур, ягъни дәрәҗәдәге кеше шушы кабиләдә. Убәй ибн Халәф Аллаһның дошманы. Шушы Аллаһның дошманнары белән була торган кешеләр, җәмәгать намаз укымый торган кешеләр. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям шушы ай турында сөйләгән хадистә Фа ин истататум алла туглабу аля салатин ди. Әгәр дә ди сез ди булдыра алсагыз ди, бөтен көчегезне куегыз дигән сүз. Бөтен көчегезне куегыз. Ягъни Аллаһ Тәгаләне күрер өчен, шушы айны күргән кебек күрер өчен ди, әгәр дә булдыра алсагыз, сезне бер нәрсә дә җиңмәсен. Җиңә күрмәсен сезне. Ике әйбердән ди. Салатин кабла гурубиха кояш батыр алдыннан укыла торган намазны намаз укырга сезне бер нәрсә дә җиңмәсен. Тырышыгыз ди. Ва кабла тулугиха. һәм кояш чыгар алдыннан укыла торган намазны, ди, укуга каты тырышлык бирегез, ди. Әгәр дә сез, ди, күрергә теләсәгез Аллаһ Тәгаләне, ди. Ике намазга җәмәгать басым ясый пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Аллаһ Тәгаләне күрүгә, аның нурлы йөзен күреп шатлануга сәбәп була торган гамәл биш вакыт намаз арасыннан икенде белән иртәнге намазы. Фә ин истатаутум أن لا تغلبوا على صلاة قبل طلوعها وقبل غروبها فافعلوا. Ягъни тырышыгыз ди шушы намазларны ди вакытында укырга ди. Җәмәгать, Коръәндә Сөләйман алейһиссәламның кыйссасында китерелә икенде намазы хакында. Ул вакытта да намаз фарыз булган бит инде. Бүтән төрле булса да. Сөләйман алейһиссәламгә Аллаһ Тәгалә биргән атлар, канатлы атлар, сафинәтил җият, шундый йөгереп йөри торган шушындый, шундый атлар, матур, өч аякта басып тора, бер аягын күтәреп тора, җәмәгать күз алдына китерәсездер инде атның матурлыгын. Әле канатлар шушы атлар белән мавыгып, җәмәгать, анда кояш бата. Кояш бата. Аллаһ Тәгалә әйтә. Сөләйман алейһиссәлам нәрсә дип әйтә? Инни ахбабту хуббал хайри ан зикри рабби. Мин дөньяның малын на күңелемне салып, яратып, зикерне оныттым, ди. Китерегез, кайтарыгыз миңа атларны, ди. Һәм шул вакытта Аллаһ Тәгалә әйтә, ул аларның ди муеннарыннан һәм аякларыннан сыпырды ди. Ягъни тәфсир кылучылар әйтә, атларны бугазлый барысында. Шуның кадәр гомер күрмәгән атлар атларны корбан итә җәмәгать. Менә намазга җәмәгать әгәр дә безнең күңелебез бирелмәгән булса, ул кешенең калебендә нур булмый. Йөзенә дә нур чыкмый. Һәм ул йөз Аллаһ Тәгаләнең йөзен күрә алмаячак. Сөләйман алейһиссәлам атларны корбан итә икенде намазын, ягъни калдырып кичектергәне өчен. Җәмәгать, әгәр дә каршыңа өй турысына китереп, менә бу машина сиңа дип, берәр кыйбатлы гына бер соңгы марка, бер иномарка бастырып куйсалар, елкылдап тора торган. Берничә миллион долларлык. Һәм ул берничә булса, бөтенесе сиңа дип әйтсәләр, Җәмәгать шушы болар белән мавыгып китеп, намазыңны онытсаң, шушы машиналарыңны син җәмәгать корбан итәсеңме, юкмы? Бу җәмәгать, бу тәфсир кылучылар шушылай күпчелек тәфсир кылучылар шулай тәфсир кылалар, атларын корбан иткән дип, Сөләйман алейһиссәлам. Аллаһ Тәгалә намазны үзе белән бәйли торган бердән бер гыйбадәт кылды. Намазга гомумән салкын карарга тиешле түгел адәм баласы. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә Аллаһ Раббыбыз нәрсә дип әйтә? Хафизу галас салавати. Намазларга сакчы булып, вакыты кергәнне карап, тикшереп, вакытында укып барыгыз ди. Вассалатил вуста уртанчы намазга аеруча игътибарлы булыгыз ди. Чөнки ул эшнең кызган вакыты. Җәмәгать, ул ничек була ул? Менә эшең шуның хәтле яхшы бара. Син йорттамы, гараждамы, син бакчаңдамы, син кайда гына булсаң да. Менә эшең яхшы бара. Инде менә азан ишеттең хәзер. Ләкин эшеңнән туктыйсың килми, эшләп бетерәсең килә. Менә җәмәгать шушы вакытта була ул эшеңне калдырып, кереп тәһарәтләнеп намаз укуың. Мәчеткә килүең, Аллаһ йортына. Менә шушы вакытта ул җәмәгать санала. Әҗергә, сәвапка. Корбан итәсең син шушындый ләззәтләнеп эшли торган эшеңне. Менә ул шушындый вакытка туры килә. Һәм иртәнге намаз турында пәйгамбәребез әйтә: "Ман саллал фәҗра фи җәмәгатин кана фи зиммәтилләһ". Әгәр берәү ди иртәнге намазны укыса ди. Галимнәр әйтәләр, җәмәгать белән дип. Ул кеше Аллаһ Тәгаләнең саклавы, яклавы астында булыр ди җәмәгать. Күрәсез? Юкка гына пәйгамбәребез әйтмәгән аның хакында. Күрерсез ди, айны, айны күргән кебек ди, Аллаһ Тәгаләне күрерсез ди, айны күргән кебек ди. Ләкин сәбәбен аңлата. Әгәр дә ди, күрергә теләсәгез Аллаһ Тәгаләне, шушылай айны күргән кебек, шушы аеруча шушы ике намазга игътибарлы булыгыз ди. Ул җәмәгать биш намаз. Шушы аерым шушы намазларны әйтә. Шуңа күрә җәмәгать дөньялыкта вакытта аны Муса алейхиссәлам да күрә алмаган, Муса алейхиссәлам Аллаһ Тәгаләне күрен әле дип сораган, Аллаһ Тәгалә әйтә, син мине дөньялыкта күрә алмаячаксың ди. Ләкин әгәр күрергә теләсәң, тауга кара ди. Әгәр тау урынында тора алса, карый алырсың ди, күрә алырсың ди. Тау җәмәгать ишелә. Муса алейхиссәлам егыла, хушын югалтып. Хушына килгәч, аңына килгәч, Аллаһ Тәгаләгә тәүбә кыла. Җәмәгать, пәйгамбәрләр күрә алмаган шушы бәхет дөньялыкта вакытта. Ахирәт көнендә икенче төрле булачак җәмәгать. Без дөньялыкта вакытта күрә алмыйбыз. Чөнки безнең халәтебез андый түгел. Ә ахирәт көнендә җәмәгать Аллаһ Тәгалә күренәчәк. Менә шушы Аллаһ Тәгалә безгә күренсен өчен, йөзләребез нурлы булсын өчен, нурланып Аллаһ Тәгаләгә карый алыр өчен җәмәгать шушы намазларга игътибарлы булсак иде һәм моны башкаларга да җиткерсәк иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да хәерле, файдалы, изге гамәлләр кылып үткәрә торган гомерләр насыйп кылса иде. Акулю каули һаза ва астагфируллаһ ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннаху хуал гафурur рахим.